Язылганнар инде эшләнгәннәр. Сез 50 шәхес инде безнең әзерләнде дидегез. Менә ничектер менә башка милләт безнең инде үт күршеләребез белән башка нидер аңлашылмаучанлыклар чыккан юкмы? Юк, андый нәрсә юк. Без бит инде чын мәгънәдә бәхәссез кешеләрне сайлыйбыз. Иң кызыгы шунда, мәсәлән, безнең бернидә төгәл принцип юк. Ирләр, хатыннар, галимнәр, актерлар, язучылар, безнең һәр вакытта да ниндидер яңа кеше килеп чыга. Менә кабатланмагыз инде. Без бернидә бары тик язучыларны алабыз яки бары тик галимнәрне алабыз дигән принциптан чыгып эш итмибез. Безнең төрлесе бара. Бер көн артист, икенче көн язучы, өченче көн галим, аннан соң хәрби ниндидер бер сәяси эшлекле һәм шулай итеп пакырна бар. Менә киләсе 4 атнага без инде яңа роликларны әзерли башладык. Кем икәнлеген әйтмим. Ләкин иң кызыгы шунда, шул YouTube'дагы мәсәлән роликлар чыккан сайын комментарийлар килә һәм комментарийларның абсолют күпчелеге уңай. Кешеләр игътибар итәләр, кызыксыналар, кайберәүләр чыннан да бу шәхес турында бер нәрсә белмәгән идем дип турыдан-туры язалар. Һәм димәк бу безнең эшебез ниндидер файда китерә дип саныйм. Безнең хәзер менә радио тыңлаучыларыбыз менә шундый шәхесләребез тулган бит. Шулар турында беләсе иде. Булар турында беләсе иде дип сезгә тәкъдим җиткерсәләр, җиткерергә теләсәләр, кабул итәсезме? Монда шунысын да әйтергә кирәк. Шәхесләребез күп. Төрле өлкәләрдә. Мәсәлән, шул бер әдәбият өлкәсен алсак та, безгә узак вакытка җитәр иде язучылар турында сөйләүдә. Ләкин без әйткәнемчә төрлелек принцибына таянып эш итәбез. Һәм монда инде тәкъдимнәрне кабул итәбез. Ләкин бу әле чын мәгънәдә саф пропаганда яки агарту эше генә түгел. Монда бит татар телен дә онытмаска кирәк. Монда татар теленең зарурлыгы, кирәклеге, әһәмияте беренче планда тора. Шуңа күрә без бәлки күбрәк башта билгеле булган шәхесләр турында сөйләргә тырышабыз. Билгесезләрне күтәреп түгел, күбрәк безгә таныш булган шәхесләрне. Менә без башлап җибәрдек, мәсәлән, Бакый Урманчылардан, Габдулла Тукай, Әлфия Афзалова, Илһам Шакиров, Алимҗан Ибраһимовлардан, безнең зур дәрәҗәле шәхесләребез, тарихыбызда зур урын алып тора торган шәхесләребездән. Менә әлбәттә алар чорында башка шәхесләр дә булган бит. Ләкин аларны без әлбәттә алар турында да сөйләрбез дип өметләнәм, ләкин алар әлегә көтеп тора. Менә бераз гына эшегезнең спецификасын әйтсәгез, Искәндәр әфәнде. Менә бу шәхесләр, мисал өчен Бакый ага Урманчы, ни өчен ул менә улуг шәхес, ни өчен ул безнең милләтебезне яраткан, ничек хезмәт иткән, аның энергетикасы менә ничек тәэсир иткән безнең милләтебезгә, менә бу яклары искә алынамы сезнең бу хезмәтләрегездә? Фаил 5 минут эчендә нәрсәне сөйләп бетереп булмый инде. Ләкин без тагын бер нәрсәгә игътибар итәргә тырышабыз. Шәхес турында сөйләгәндә, аның иң уңай һәм иң безнең өчен әһәмиятле якларын яктыртырга тырышабыз. Һәм кайвакыт кыстырып җибәрәбез бу нәрсә. Менә шундый нәрсә. Минем сорау шул диде. Татарча әйтсәк, изюминка. Татарча безнеңчә әйтсәк. Менә шул, мәсәлән, аннан соң да шундый килә, ниләр гаҗәп сүзләр ишетергә туры килә. Кайберәүләр әйтер, мин моны белмәгән икән. Менә мин моны ишетмәгән икән. Менә Бакый Урманчы 12 телдә сөйләшкән икән. Менә ул төрмәдә утырган икән. Менә Фуат Мансуров, атаклы дирижер, альпинист булган икән. Әллә нинди 7000лек тауларга ничә тапкыр менгән икән дип әйтәм. Яисә шундый менә фактларны китергә тырышабыз. Мәрҗани Сабантуй Батыр булган икән дип әйтәм. Һәм башка нәрсәләр килеп чыга. Үзенә күрә бер кичкенә генә импульс. Кабатланмасын диye. Менә нинди шәхес. Менә ул бит шундый күп төрле шәхес булган. Ул юмылып кына шул нәрсәсен нишләп утырмаган, эшләп утырмаган. Аның үзенчәлеге бар. Аның үзенә җәлеп итә торган ягы бар дигән нәрсә. Аның безнең телдә бик туры килмидер инде ул. Салпы ягына салам кыстырып җибәрү дип әйтәләр бугай. Булай салам кыстыру түгел инде бу. Монда печән кыстыру. Үзенә күрә методик шундый бер нәрсә. Җәлеп итү методикасы кешеләрен. Кызганча каршы безгә дигән вакыт тәмамланды, Искәндәр әфәнде. Инде радио тыңлаучыларыбызга менә конкрет планнарыгыз, шәнлегегез турында тагын бер таныштырып, сабыллашу сүзегезне әйтсәгез. Безнең планнарыбыз шактый күп. Институтның без әле бары тик бер проект турында гына сөйләштек. Безнең институтның әле бит басма китап проектларда җитәрлек. Безнең әле электрон энциклопедия проекты да бик матур иттереп эшләп килә һәм аның перспективалары бай дип саныйм. Киләчәктә гомумән безнең татар дөньясы белән кызыксыну артсын иде безнең тамашачылар арасында. Татар шәхесләре белән кызыксыну,
шәхес белән кызыксынсаң, шәхес тормышын, эшчәнлеген өйрәнсәң, үзенә күрә күңелеңдә милләтеңә, гомумән тарихыңа, мәдәниятеңә ихтирам арта дип саныйм мин. Менә белем белән башлаган идек, белем иң әһәмиятлесе дип кеше белемгә омтылырга тиеш. Һәм бары тик заяга, бушка уздырырга тиеш түгел тормышын дип саныйм мин. Менә шуңа күрә белем арттыру бөтен кешегә дә файдалы.